قال عليه الصلاة والسلام: لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti. Kimning yovuzlig'idan ko'rshisi imin bo'lmay, shu kishi jannatga kirmayashak. Shu kishi jannatga kirmayashak. Ko'rshisini yovuzlik keltirgan kishi demak, ko'rshisini yovuzlik keltirgan kishi jannatga kirmayashak. Ko'rshiga og'irlik keltirgan yaramay. Shinliqda ko'rshining haqqi bek zo'r. Qizg'anishga qarshi bugun ko'p kishilar ko'rshilari bilan yaxshi muomalada tugul. Әлі шуңа өстәп нашарлык кылалар bir-берсенә. Сөйләшмиләр, зулымлык, явызлык кылалар. Әйткәнебезчә, күрше хакы бик зур. Хәтта Аллаһ үзенең китабында күрше хакын әйтеп китте. Аллаһ Субхану ва әйтте: "Ваъбудуллаха ва ла тушрику бихи шай'ан ва бил валидайни ихсана ва зил курба вал ятама вал масакини вал джари зил курба вал джари джунб." Аллаһ Субхану үзенең хакын, әтияни хакын, ятимнәр һәм мискиннәр хакын әйткәннән соң күршеләр хакын әйтә. Туган булган күршеләр һәм туган булмаган күршеләр ди. Һәм Аллаһ үзенең китабында күршеләр хакын әйтеп китә. Шуңа күрә күрше хакын бозырга ярамый. Күршегә начарлык китерергә ярамый.